Борын заманда bir арыслан нык итеп авырып киткәндәй. Уның хәлен белергә дип урмандагы бөтә январлар да килгән. Тик төлке генә килмәгәндәй. Быга бүре былай дигән: "Эй батшам, төлке хәл белергә килү түгел. Ул бит һине батша дип белмәй" дигән. Шул вакыт төлке килеп ингән. Арыслан төлкене күреп калган да бик нык асыуы килеп киткән. Төлке былай дигән: "Эй патшам, зинһар өчен миңа һүз бир инде" дигән. "Бына синең авыруыңды ишеткәч тә, мин дару эзләп йөренем. Шуга бик нык хуңлап киттем. Гафу ит" дигән. "Дару таба алманым. Әмма бүре тиреһенә төренеп ятһам, һавыгырһың дигән хәбәр алып килдем" дигән. Арыслан буны ишетү менән теге бүрене үлтерә һуккан. Бына шулай. Кеше артынан хәбәр һөйләп йөрергә ярамай. Ошаклашырга ярамай. Шулай бит? Әйе. Хәзер тыныс йоҡо. Тыныс йоҡо.